дусларым! Шаян ТВда кичке әкиятләр вакыты җитте. Дуслар, бүген мин сезгә бик кызык әкият сөйләячәкмен. Ботка нигә тәмле дип атала ул? Булган ди, яшәгән ди бер кыз. Ул әнисе пешергән ризыкны бер дә ашарга яратмаган. Гел конфет белән прәннек сорый икән. Әнисе тегеләй әйтеп караган, болай әйтеп караган. Ә кызы һаман ялганлый икән. Моны ашагач минем Эчем авырта. Шулай әнисе аны табибка алып барган. Ә табиб сезнең кызыгыз сау-сәламәт дигән. Кыз тагын хәйләгә сабышкан. Ой-ой-ой-ой, минем күзем авырта. Әнисе нишләсен? Тагын табибка киткән. Табиб караган да болай дигән. Кызыгызның күзләре бик яхшы күрә. Өйләренә кайткач, әнисе кызына ашарга биргән. Кыз тәлинкәне өтеп җибәргән. Ой-ой-ой-ой, колагым авырта дип еларга тотынган. Әнисе кызын күтәреп, тагын табибка киткән. Кызыгызның колагы бик яхшы ишетә дигән табиб. Нишләсен инде әнисе? Кызын күтәреп, өенә кайтып киткән. Һәм кызына гел конфетлар, прәнекләр ашата башлаган. Һәм көннәрдән бер көнне әнисенең акчасы беткән. Шуннан әнисе кызына манный боткасын пешереп биргән. Манный боткасын песнәкләр ашасын дигән кыз. Әнисенең бик нык ачуы килгән. Мин пешергән ризыкларны яратмагач, бар әнә, Песнәккә әйлән дигән. Кыз, песнәккә әверелеп, тәрәзәдән очып чыгып киткән. Ләкин ул чын песнәк булмаган шул. Шуңа күрә ул кошларның ризыгын ашый алмаган. Шулай йөргән-йөргән дә үзләренең өенә кайтып җиткән. Ачык тәрәзәдән очып кергән дә, өстәлдә манный боткасын күргән. Тәлинкәгә очып кунган да, ботканы ашап та бетергән. Үзе ашый икән, ә үзе... Ә, Нинди тәмле ботка! Нишләп моңа кадәр тәмлелеген белмәдем икән? Ашый торгач, ул кабарып киткән. Һәм шуннан кемгә әйләнгән дип уйлыйсыз? Билгеле инде, үзенә. Шуннан соң бу кыз әнисе нәрсә пешереп бирсә, мактый-мактый шуны ашаган. Әнисен бер дә аптыратмаган ди. Дусларым, ә сез әниләрегезне тыңлыйсызмы? Алар пешергән ботканы ашыйсызмы? Бу миңа кирәкми дип елап ятмыйсызмы? Карагыз аны, песнәккә әйләнә күрмәгез. Шаярам гына инде. Бары тик әкияттә генә балалар песнәккә әйләнәләр. Ә бүгенгә сау булыгыз, дуслар. Очрашырбыз.